Быйыл республика көне тасырның 100 жыллыгы белән бергә туры килде. Шуңа ул аеруча истәлекле көн дәвамында ТНВ каналында телевизион марафон барды. Шәһәр буйлап каналның берничә күчмә станциясе эшләде. Безнең яңалыклар хезмәте хәбәрчеләре вакыйга булган 20 урынга чыгып репортажлар ясады. Туры эфирга чыктылар. Хәзер исә шуларның иң мөһим һәм матур мизгелләрен кабат күздән кичерергә инде вакыт. Менә бу минутларда мәсәлән Казан гаилә үзәге янындагы бәйрәм концертының соңгы сәгатен башладылар. Монда Россия һәм Татарстан эстрадасы йолдызлары чыгышлары дәвам итә. Анда хәбәрчебез Алия Хәйреддинова эшли. Аның милли бизәкләрдән торган күлмәге һәм калфагы артистларны да көнләштерерлек. Алия концертны сагынып күпме инде тамашачы килгәнен әйтә аласың? Xeyirli kиш Qazan, xeyirli kиш Tataristan. Biz Qazan гаилә үзәгендә үзебезнең эшебезне дәвам итәбез. Һәм алдагы чыгарылышларда мин халыкны күп дип әйткән идем. Алдаганмын. Менә хәзер ул дөрестән дә күп һәм сәбәбе дә бар. Бүген сәхнәне Лейна, Илсия Бәдретдинова, Рифат Зарипов, Сергей Безруков, Добро төркеме, Нилета төркеме гөрләтте. Һәм әйдәгез әле шул концертның иң матур мизгелләрен карап үтик. Sizi minim sırdaşlarım, yürekteki soğuşlardan tügülle göz yaşlarım. Mileşlerim, sizi minim sırdaşlarım, yürekteki soğuşlardan tügülle göz yaşlarım. Qorаңгы төштәме халык таралмый, чөнки иң якты, иң матур мизгелләр әле алда. Иң мөһиме без әле Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның килүен көтәбез. Инде сәгать 10да безне бәйрәм салюты көтә һәм без аны Салаватның "Мин яратам сине Татарстан" җырына карый алачакбыз. Әле кушылып җырларбыз да. Шуңа күрә безнең белән калыгыз, ТНВ хезмәткәрләре, сезнең эшегез эшли. Фәнис сүзне сиңа бирәм. Рәхмәт Алия, турыдан туры эфирда гаилә үзәге яныннан безнең хезмәттәшебез Алия Хәйреддинова иде.